Şunday burunlu davranlar var idi nasıl tanıştık. Haminde Naşol Altınol'da kızganışta tar kaldı. Ektim bölügen siz de bilesizdir indi. Çünkü ikililer şu var. İki tuğan abinin nesesidir küble, nesesidir kimle bu kıymeştirir. Özümнең 3 балам бар һәм инде 8 ел элек беренче балалар бакчасын ачканда да безнең татар теле ул безнең төп программага кертелгән иде. Һәм инде беренче чиратта әни буларак үз балаларым өчен менә җәй дәврендә шушы бер алан булса да татар телендә алып барылырга тиеш дигән проект белән без башладык һәм инде менә бу ел 5нче тапкыр ул алып барыла. Күбесенчә үзебез белгән гаиләләр шулай ук яшь татарчанлы гаиләләр алып килә безгә балаларын. Чөнки безнең төп идея монда балаларны бергә җыеп татарча сөйләшә ала торган, татарча мөхиттә белем алалар, үстерәләр бу балаларны гаиләләрендә һәм аларның биредә аралашуы безгә дә бик яхшы һәм безнең балаларыбызга да яхшы. Татар теленә шундый зур игътибар бирәләр, үзләренең гаиләләрендә саклап калырга тырышалар. Онлайн татар дәресләрен алып баралар, үзләре оештыралар, үзләре укыталар һәм бу бик мөһим. Һәм мин менә үзебезнең Казан татар балаларын шунда алып барып, шушы башка чит ил татар гаиләләре белән таныштырып, мисал буларак күрсәтәсем килә. Карагыз, егетләр, кызлар, менә Чехиядә, менә Америкада, менә Канадада сезнең кебек яшьләр, малайлар, кызлар яши һәм алар татарча менә дигән чиста, саф сөйләшәләр. Ә сез монда Казанда, Татарстанның баш каласында яшәп, татар теле безгә ни өчен кирәк дигән сораулар бирәсез. Менә шушындый аларны дуслаштыру хыялы бар, теләге бар. Мен балаларга бала телендә татарча аңлатам. Тел өйрәнү ул нәкъ менә шу сөйләм аша бара. Баланың үзе белгән дәрәҗәсендә дә татарча аңлаткач, ул бөтенләй бер татарча ишетеп истә калдыра. Һәм ул сүзләрне истә калдыргач, шуларны кулланып сөйли башлый. Шуңа күрә мин үземнең укучыларымда үсеш күрәм. Рус балалары да минем белән татарча сөйләшәләр, менә үземнең укучыларым. Ул балаларга менә бөтен матурлыкны сеңдерәсе килә, телнең матурлыгын, тел аша үзебезнең халкыбызның байлыгын, аның сәнгатен бөтенесен. Менә әтият әниләрдән дә безгә терәк булса, бар андый әти-әниләр юк дип әйтмим, әмма күбрәк тә булса, менә мин мәсәлән дәрестә татарча сөйләшәм. Әти-әниләр дә шулай ук дәвам итсәләр, тагы да зуррак үсеш булыр иде. Аның рәсеме матур, ана үрмәк алыгыз. Аның рәсеме матур, ана үрмәк алыгыз. Кәрия, Зәкәрия кылмая, Кәрия, Зәкәрия кылмая, Кәрия кылмая, Зәкәрия кылмая. Без монда уйныйбыз, занятиялар
проводим. Аннары без монда урамга чыгабыз, футбол уйныйбыз. Аннары без ашыйбыз тәмле итеп. Бүген килде безгә музыкант. Һәм безгә күп нәрсә сөйләде җыр турында. Һәм безгә бик ошады. Без монда уйныйбыз, биебез, җырлыйбыз. Автобусларда экскурсияга йөрибез. Ахырсыз киләбез, бик киләбез. Алайса, шулайдыр. Дорында үрәләр, ул безне тотып ташлар. Бәлки сездә балалар. Олы яшьтәге балалар өчен 7нче сыйныфтан башлап лагерьлар бар, сәләт шул ук вакытта бик зур аланнар оештыра татар телендә. Башлангыч сыйныф укучылары өчен, инде балалар бакчаларына йөрүче балалар өчен андый татар телендә аланнар, андый сменалар, лагерьлар бүгенге көндә Казанда юк. Мин менә белешкән идем. Шуңа күрә без менә башлап җибәрдек. 6 яшьтән алып безнең балалар, күбесенчә башлангыч сыйныф укучылары һәм берничә бала безнең бар 5нче, 6нчы сыйныф укучылары. Һәм менә без алар өчен инде оештырырга булдык. Кызыксыну бик зур, чөнки хәзер җәй мәктәпләрдә кемдер алып бара үзләренең мәктәпләрендә, менә мондый татар рухы булган, татар традициялар, татар мәдәнияте, татар телендә алып барылар. Безнең барлык айдаманнар барысы да бары тик татарча гына көне буе балалар белән сөйләшәләр. Миңа калса, шундый проект ул бердән-бер һәм аның булуы бик кирәк. Балалар аз булса да, күп булса да, без ул проектны ел сайын алып барачакбыз. Без инде Мәдинә белән монда 4нче, 5нче тапкыр. 5нче меня. 5нче тапкыр. Нәрсәләр ошый сиңа монда? 4нче. Монда бик кызык дәресләр, ниндидер кешеләр килә, журналистлар, музыкантлар. Һәм монда кызык, кеше күп, уенчы күп, бүлмәләр күп. Нинди уеннар уйныйсыз? Бик күп төрле уеннар уйныйбыз. Татар телендә дә, футболда уйныйбыз, спортивный уеннар, развивающий уеннар да уйныйбыз. Әйбәт ашаталармы монда сезне? Ашаталар монда 5 тапкыр.